Альберт Сафин. Тағын мөхәббәт хакында. Исәнмесез, Хәйдәр абый? Мөслимә әби өйдәме? Әйдә үк, Мәрьям, кер. Нигә ишек төбендә тукталып калдың? Әби шунда йорт тирәсендә йөри булыр. Хәзер кереп җитәр, диде Хәйдәр гадәтенчә гамьсез генә итеп, һәм бер мизгелгә эшеннән аерылып кызга күз ташлады. Мәрьям оялшан елмаеп башын иде һәм гаепле кеше сыман уңайсызланып зәңгәр кофтасын рәтләп куйды. Бераздан аның әллә нинди наз белән мөлдерәмә тулы күзләре тартынып кына янә Хәйдәргә төбәлделәр. Хәйдәр кызга бер карап алды да яңадан кәгазьләренә иелде. Ул көннең бер вакытында Мәрьямнең һәр чак каларга керүенә, әбинең вак-төяк эшләрен эшләшеп йөрүенә күнегеп беткән иде инде. Шуңа күрә кызга әллә ни игътибар итмәде. Хуҗа карчык исә киресенчә, Мәрьям кергән саен игелекле күршесенә рәхмәтләр укый, көндә аны чәй белән сыйлый иде. Үзләре өстәл янына утырыр алдыннан Мәрьям ишек катына килә дә: "Хәйдәр абый, чәй эчәргә чыгасызмы?" дип сорый. Хәйдәр гадәте буенча: "Ясап куегыз, суына торсын", дия дә чыкмый. Әмма эшләми дә. Нигәдер эшкә күңеле ятмый аның мондый вакытларда. Ул күзләрен өстәлгә төби дә тик уйланып утыра. Әбинең карлыккан тавыш белән сөйләвен, кызның үз сүзләреннән кызык табып, акрын гына матур тавыш белән көлүен тыңлый. Мондый чакларда моңсу булып китә аңа. Яшьлеге исенә төшә, ялгызлыкта үткән гомерен күз алдыннан кичерә. Яшьлегендә ул берәүне дә сөймәде һәм кабатланмас гүзәл еллардан сагынып искә алырлык берни дә калмады аның. Гомумән, бөтен тормышы төссез, кызыксыз булып ага бирде. Студент елларында бер кыз белән йөрде йөрүен, тик бу гади мавыгу гына булып чыкты. Һәм ул кыз аның хәтерендә бары күңелсез хәтирә булып кына калды. Шуңа күрәдерме, мәҗлесләрдә утырырга туры килгәндә, сүз хатын-кыз, мөхәббәт хакында барса, Хәйдәр үз фәлсәфәсен сатарга ярата торган иде. Безнең хатын-кызларга омтылуыбыз табигый һәм зарури күренеш дип сөйли торган иде ул. Табигать шуны таләп итә. Кайвакытта бу омтылыш шундый көчле була ки, әгәр ул канәгатьләндерелмәсә, кеше чынлап та газапларга бирелә. Тик бу омтылыш китапларда язылган мөхәббәткә, югары, хәйран калырлык хискә туры килми бит. Гомумән, бездә мөхәббәт дигән нәрсә була алмый. Бары ниндидер теләк, тартылу, кайвакытта соклану, һәм буларның барысын да югалткан тәкъдирдә көнләшү генә яши. Мөхәббәт кешенең хыялы уйлап чыгарган бик матур, мавыктыргыч нәрсә генә ул. Язучылар, шагыйрьләр бу алдавыч белән бик оста эш итәләр, һәм шуңа күрә дә без аларның мөхәббәт хакында язган китапларын комсызланып укыйбыз, аңа сокланабыз, кызыгабыз. Хәтта берәүләр үзләренең табигый омтылышларын мөхәббәт дип белеп алданалар да. Бары өйләнешкәч, өйдә савыт-саба шалтырый башлагач кына, алар тормыштагы мөхәббәтнең ни икәнен төшенәләр. Күп вакытта мондый сүзләр мәҗлестә бәхәс уята торган иде. Бигрәк тә яшьләр, кызу канланып, аның әйткәннәренә каршы төшәләр. Тик Хәйдәр эзлекле һәм акыллы фикерләре белән аларның авызын тиз яба. Ул үзен чолгап алган кешеләрдән өстен булып күренергә ярата. Һәм дәрәҗәсе төшүен, горурлыгы кимсетелүен һич тә күтәрә алмый иде. Авылда Хәйдәрнең дуслары аз. Хатын-кызлардан аңа якыны һәм бераз аралашканы бары күршеләре Мәрьям генә иде. Әмма бу аралашу да бер-ике сүз әйтүдән арып китми. Хәйдәр хуҗа карчыкның кереп чыгып йөрүенә әһәмият бирмәгән кебек, Мәрьямгә дә игътибар итмичә, ул исәнләшкәндә сәламлый, ул сөйләсә тыңлый, чыгып киткәндә гадәти генә саубуллаша. Мәрьям һәрчак кыюсыз, Хәйдәр исә һәрчак гамьсез булып кала бирде. Шулай да Мәрьям бу өйнең үз кешесе иде. Ул көн саен кереп йөри, үзе белән йортка яшьлек матурлыгы алып керә һәм Хәйдәр белән Мөслимә әбинең бер көй аккан кызыксыз тормышларына ниндидер ямьле төрлелек калдырып чыгып китә иде. Бер көнне Мәрьям кермәде. Ул кичне Хәйдәр гадәтенчә өстәл артында эшләп утыра иде. Ишек ачылды. Хәйдәр өйрәнелгән гадәт белән артына борылып, "Әйдүк, Мәрьям", дип әйтергә авызында ачты. Тик сукрана килеп керүче әбине күргәч, янә кәгазьләре өстенә иелде. Карчык бер катлылык белән кәҗәсеннән зарланды. Өстәлгә бер шинаяк җылы сөт китереп куйды һәм ут алгач үз ягына чыгып китте. Хәйдәр көлемсерәп яңадан язарга кереште. Тик
Ул инде бирелеп эшли алмады. Үзе дә сизмәстән нигәдер торып тәрәзә янына килде. Тыштан өй эченә моңлы җәй кишер карап тора иде. Хәйдәр онытылып бакчага текәлде. Агач яфракларының йомшак кына пышылдашулары, җәйге кичләрдә генә күтәрелүче ниндидер күңелгә тия торган саф, татлы авыл һавасы, ерактагы кичке авазлар, барысы да Хәйдәрдә әллә нинди моңсулык уяттылар. Бу күренешне тагын кайдадыр күргән сыман тоелды. Ирексездән ерак бала чагы, кайчандыр әтисе белән кичке бакчада агачларга су сибеп йөрүләре исенә төште. Ул чакта да нәкъ шундый моңлы кич иде. Ул чакта да кайдадыр кызлар көлә иде. Хәйдәрнең күңеле кинәт әллә нишләп китте. Бакчага чыгып, бала чагындагы кебек салкын чирәмгә ятып алмыйсы, үксеп елыйсы килде. Тик ул гомерендә дә кичермәгән сәер, моңлы һәм ләззәтле халәтен югалтудан куркып, урыныннан кузгалмады. Әби кичке ашка чакырса да Хәйдәр тиз генә чыкмады. Үзе дә сизмәстән нидер көтә иде ул. Бер төсле аккан көннәрнең нәрсәседер кителде, нидер җитми сыман. Бары өстәл янында әби моңсу тавыш белән: "Мәрьям бүген нигәдер күренми", дигәч кенә ул үзенең дә шул мөлаем кызны көтүен аңлады. Кызык, Мәрьямгә ияләшкәнмен икән дип уйлады Хәйдәр бүлмәсенә кергәч. Бер көн кермәде, ә мин аны юксына да башлаганмын. Ул көлемсерәп куйды. Мәрьям турында бүтән берни дә уйламады, тәрәзә янына килде һәм озак итеп бакчага карап торды. Ә Мәрьям икенче көнне дә, аннан соң да күренмәде. Хәйдәр тәмам тынычлыгын югалтты. Үзенең Мәрьямне өзелеп күрәсе килүен, аны сагынуын тоеп, әллә нинди үкенечле хисләрдән газапланып, бик еш хыялга бирелүчән булып китте. Ул үзенә дә аңлашылмаган бу халәттән тәмам изаланып, төннәрен йоклый алмый азапланып чыга торган булды. Һәм бер көнне сабырлыгын югалтып, карчыктан сорады: "Кара әле, әби, нишләп Мәрьям кермәс булды әле безгә?" Мөслимә әби авыр сулап куйды. "Киткән шул ул, Ташкент ягына, апаларына киткән. Үзем дә бик ияләнгән идем аңа, бигрәк сөйкемле бала иде. Хәзер күңелем кителеп тора, юксынам үзен. И Ходаем, хәзерге яшьләр авылда калмый шул, китәләр, бар да китә." Хәйдәр мондый хәбәрне көтми иде. Ишеткәч, сискәнеп куйды. Күңелендә әллә кемгә үпкә хисе кузгалды, хәтере калды. Карчык Хәйдәрнең бер кайчанда күңел үзгәрешләрен чагылдырмый торган күзләренең тоныкланып бер ноктага төбәлүен, иреннәренең ярым ачык хәлдә катып калуын күргәч, куркуга төште. "Балам, ни булды сиңа?" дип сорады ул кыюсыз гына. "Белмим, әби, мин берни дә белмим", диде Хәйдәр һәм урыныннан торып бүлмәсенә кереп бикләнде. Көн артыннан көн үтә торды. Көннәр айларны, айлар елларны тутырды. Хәйдәрнең газапланулары сүрелеп, хисләре суына төшсә дә, Мәрьямне барыбер оныта алмады ул. Күңеле һаман буйык булып кала бирде. Ә бер көнне шулай мәктәпкә дәрес бирергә барганда, кинәт кенә борчыла башлады. Өендә ул нәрсәнедер онытып калдырган кебек тоелды аңа, тик ни икәнен хәтерли алмады. Мәктәпкә барып җиткәч, әйберләрен барлап карап чыкты. Ләкин һәммәсе үз урынында иде. Тик шулай да күңелендәге тойгы аңа тынычлык бирми. Аны өйдә кемдер көтәдер. Менә ул хәзер кайтырга тиеш. Югыйсә, дәресләрдән соң утырыш буласы иде, әмма Хәйдәр аңа калмады. Урамга чыккач, аның буталчык уйларын көтелмәгән фикер яктыртып үтте. Шатлыктан йөрәге кысылып куйды. Бәлки, Мәрьям кайткандыр да безгә кергәндер. Ул тиз-тиз атлап китте, әмма өйләренә якынлашкан саен йөреше акрынайганнан-акрыная барды. Кайтып җитсә, бөтен гомерен үзгәртерлек вакыйга булыр төсле тоелды аңа. Әйтерсең, ул шуннан курка иде. Аның күңелен оялу һәм каушау биләп алды. Турыларына кайтып җиткәч, Хәйдәр акрын гына капкага килде дә туктап калды. Аннары кыюсыз гына ишек алдына керде һәм баскан урынында катып калды. Ишектә гадәттәгечә йозак эленеп тора иде. Хәйдәрнең әле генә балкыган татлы хыяллар, өметләр һәм каушау белән тулган күңеле сүрелде, тагын әллә кемгә үпкә хисе уянды аңарда. Ул теләми генә килеп ишекне ачты, бүлмәсенә керде һәм өстәл янына утырып башын иде. "Булды, җитте", дип пышылдады ул һәм күзләрен зур ачып бер ноктага текәлде.
Шулай күпме утырган булыр иде, кемнеңдер кирип килүе ишетелде. Әби кайтты бугай. Хәйдәр эшләгән кыяфәт белән өстәлгә иелде. Исәнмесез, Хәйдәр абый? Сез һаман эшләп утырасыз икән. Әллә инде Мөслимә әби дә өйдә юк? Кара әле, гел элеккечә ич монда берни үзгәрмәгән. Хәйдәр шундый таныш, шундый сагынылган хатын-кыз тавышын ишетте. Ул үз колакларына үзе ышанмыйча, кинәт бөтен гәүдәсе белән ишеккә борылды. Ишек катында Мәрьям басып тора иде. Ул үзгәргән, тагын да сафлана, шибәрләнә төшкән. Йөзендә ниндидер җитдилек, хәтта бераз кырыслык билгеләре күренә. Бары тик аның назлы күзләре генә элеккечә үзгәрешсез калганнар, һәм алар куаныч, шуклык белән бераз тарсыну белән Хәйдәргә төбәлгән иделәр. Бая гына әллә ниләр эшләр төсле булып кайткан Хәйдәр каршысында Мәрьямне, аның үзенә төбәлгән үткен карашлы күзләрен күргәч югалып калды. Бер сүз дә әйтә алмады. Нигәдер бу кыз алдында үзен көчсез итеп сизде. Ул бер мизгел йотлыгып Мәрьямгә карап торды. Шул арада аның йөзендәге куаныч һәм курку гадәти кырыслык белән алышынды. Хәйдәр үзе дә сизмәстән күңеленә сеңеп калган сүзләрне тизеп китте. Әйдүк, Мәрьям, нигә ишек төбендә тукталып калдың? Әби шунда йорт тирәсендә йөри булыр, хәзер кирип җитәр. Хәйдәр өстәленә борылып утырды. Ул бүтән сүз әйтер хәлдә түгел иде. Мәрьям күзләрен зур ачып аңа карап торды һәм елап җибәрмәс өчен иренен тешләп икенче якка чыгып китте. Аннары әби кайтты. Шатлыгының иге-шиге булмады аның. Бераз елап та алды. Мәрьямнең хәл-әхвәлен сораштырып, үзенең ялгызлыгыннан зарлана-зарлана самавырын куеп җибәрде. Барсы хөрмәтен өстәлгә тезде. Алар шәһәр күчтәнәчләре белән озак итеп чәй эчтеләр. Нәкъ элеккечә бетмәс сүзләрен сөйләштеләр. Яңадан Мәрьямнең акрын тавыш белән матур итеп көлүе ишетелеп торды. Хәйдәр алар янына чыкмады. Мәрьям аның бүлмәсе янына килеп чәй эчәргә чакыргач, ул нәкъ элеккечә ясап куегыз, суына торсын дип кенә әйтте. Хәтта борылып та карамады. Мәрьям ишекне япкач, Хәйдәрнең күңеле кинәт бушап, рәхәтләнеп калды. Әйтерсең лә аның йөрәген авыртып кысып торган җеп өзелде. Әби кергәнне сизмәде ул. Бары хуҗа карчык нидер сөйләнә башлагач кына сискәнеп артына борылды. Әби Мәрьямне сөйли икән. Бәхете була күрсен инде, шатлык белән гомер кичерсеннәр. Кияүгә чыккан ул, ире Казанныкы икән. Мәрьям мактап сөйләде үзен, мәхәббәтләре тигез булсын инде. Бит Мәрьямнең күзе сиңа төшкән иде, Хәйдәр улым. Бик нык яраткан ул сине. Безгә кирип йөрүләр дә сине күрер өчен генә булган икән. Бәлки бүген дә шуның өчен кергәндер, кем белгән аны. Карчыкның тавышында үпкә сизелә иде. Хәйдәр бу сүзләргә исе китмәгән төсле тәрәзәгә борылды һәм саргая башлаган агачларга карады. Аның иреннәре кызганыч рәвештә елмая иде. Берничә ел вакыт узды. Хәйдәр мәктәп директоры булып алды, олыгайды, тагын да кырыслана төште. Үз мәктәбендәге бер укытучы кызга өйләнде һәм хәзер Мөслимә әбиләрдә тормый инде ул. Яңа йорт җиткереп, бик шәпләп яшәп ята. Ул элекке гадәтен ташламаган һәм әле дә мәҗлесләрдә үз фәлсәфәсен сатарга ярата. Әле дә мәхәббәт юк дип сөйли, тик сөйләгән чакта аның күзләрендә сагыш, иреннәрендә әллә нинди кызганыч көлемсерәү чагылып китә.